Россия Ислам Дүниясы Qozan Саммит 2022 13-ші халықара иқтисади саммит тәсірінде Qozanda дипломатик клуб барлыққа келді. Әлігі клуб Татарстан башқаласында орнашқан консуллықларда эшлеуші аккредитацияленген дипломатлар аралашу мәдәншіға. Үйішуларына озғына вақыт өтуге де қорамастан ортақ мәдәни шәнлек даими ағымға қойылған. Шул есептен татар һәм қазақ халқының милли ашсу әзірле үзенчәлекләрен иренгәннәр. Күптән түгел түрік халқының иртәнге ашы тәкъдим ителде. Түрік ризыклары белән Мөршидә Җиһан таныштырыр. Әнә шулай günaydın дип исәнләшә иртән түрік халкы. Хәерле таң, хәерле таң, хәерле иртә дип исәнләшүчеләрдә булды. Чөнки бүген биредә Казакъстанның, Үзбәкстанның Казандагы баш консуллары һәм Россия Тышкы эшләр министрлыгы вәкилләре очрашты. Аларның барысында Төркиянең Казандагы баш консуллыгы иртәнге ашка чакырган. Zeytin çeşitlerini, peyniri, reçelleri... Менә шушыларны ашыйбыз инде иртәнге аш вакытында. Төрлечә әзерләнгән зәйтүн җимеше, сыр, җиләк җимеш кайнатмалары. Менә монысы безнең мәшһүр симит. Төркиянекеннән һич кенә дә аерылмый. Бик оста пешергәннәр. Монысы әлбәттә төрек чәе. Бездә шушындый иртәнге аш кырылгач, ашамасаң да туйган кебек буласың дип әйтәләр. Milli аш-су теләсә кайсы халыкның тарих көзгесе түрек халкының иртәнге ашын хәтерләткән беренче истәлекләр Солтан Баязит II идарәсе вакытына карый. Шул чакта ук бал, каймак, сыр, йомырка иртән ашалган. 50 ел чамасы элек иртән аш, төрекчә әйтсәк, чорба да ашалган. Төркиянең Казандагы баш консулы Исмәт Ирикан Төркиянең кичерәк шәһәрләрендә, авылларында сакланган, әмма хәзер тиз әзерләнә торган ризык гадәткә кергән дип сөйләде кунакларга. Мен беренче тапкыр менә белдем, тоже төрекләрнең завтраклары бар икәнен. Исмәт бей ул бик әйбәт Казанда. Күптән эшләй инде, и без бик тә шат, что Казанда андай генераль консул булган. Иртәнге ашның төп ризыгы йомырка тәбәсенә ошаган мәнәмән. Аны суган турапта, сугансыз да теләүчеләр казылык белән дә әзерли. Төрекләрнең мәнәмәне кунакларга бик ошады. Баш консулга рәхмәт әйтәбез. Сол инде айта кездесеміз, солай бергә отырамыз. Мондый милли традицияләргә багышланган чаралар безгә берләшергә ярдәм итә. Шушы көннәрдә үзбәк пылавы пешерергә өйрәтәм дип белдерде Үзбәкстанның Казандагы баш консулы. Bu kabi tadbirlar ko'paysin Qozon shahrida. Yaqin kunlarda O'zbekiston bosh konsulxonasi hamda shunaqa kabi tadbir o'tkazish rejalashtirilgan. Men o'zim shaxsan O'zbekistonni hamma biladi. Bizda juda bir yaxshi taomimiz bor, bu oshimiz. Qozonda яшәгәч, төрле илләрнең консуллары татар милли ризыкларына да тиз ияләшкән. Tatar mutfağı bize çok yabancı bir... Татар аш-суы безгә ят түгел. Хәләл җефетем белән камыр ризыкларын бик яратып ашыйбыз. Иң тәмлесе өчпочмак. Ит ризыкларын да үз итәбез. Татар белән төрек халкының теле бер, дине бер, ризыкларыбыз да уртак. Охшашлык бик күп. Шуңа күрә үзебезне Казанда өебездәге кебек хис итәбез. Иртәнге аш төрекчә кахвалты дип атала. Димәк, без кахвә астына кала торган ризык ашыйбыз дигән сүз. Аннары кахвә белән сыйлансаң да була. Ашаганнан соң эчкәч сәламәтлеккә дә зыян килми. Төрекләрнең иртәнге ашлары Ван төбәгендә аеруча мәшһүр. Хәтта Гиннес рекордлар китабына да кертелгән. Мөршидә Җиһан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.